Марат, мына картинаның авторы кім һәм моны кайчан ясаганнар һәм кызым турында беренче сөйләп кетсәң, Сәфинә турында. Бу шундый әйткәндә картинаның авторын белмим дә, бу картина дуслар бүләк иттеләр. Бер көнне просто керделәр дә сюрприз белән бер мероприятие, событие да булмады, там туган көндә түгел, нидер бәйрәм дә булмады шул көнне. Просто пакет белән килделәр дә менә сиңа сюрприз. Ачтым да әйтәм, ничего себе. Бу заказ буенча ясалган инде. Бу күптән түгел генә фотографиялар шуган Сәфинә медале. Бу фотография Инстаграмнан бу алынган бугай. Потому что без монда садикта төшкән Яңа елда, утренникта. Монда елка булырга тиеш. Аны алып атканнар. Вот. Бик шундый неожиданный и приятный сюрприз булды бу. Әйтәсе килә. Бу синең җырчылармы или гомумән рожа дигән Юк, җырчылар җырчы кеше түгел ул. Сәфинә турында беренче генә сүз әйтеп китим дә, пожалуйста. Аның турында нәрсә дип әйтим? Бик талантлы кеше үсә ул. Ул безнең художник, постоянно рисует ул. Садиктан киләбез дә, аңа просто бер кагаз булсын и цветной карандашлар булсын. Всё. Бүтән кешегә берәрсе кирәк түгел. Утыра да чыпырткына берничә сәгать аннары алып килә. Әти, смотри, мин ясадым. И карыйсың, анда такой коллаж, когда берничә уй дигән рисунокта. И мин сыра башлыйм, әйтәм, кызым, кем бу? Бу нинди машина? Бу машина. Ул, короче, шундый прицеп белән бара ул, потому что цирктан шуны алып кайта. Әйтәм, ладно, менә бу нәрсә. Ул, в общем, анда логики менә булай. То есть, 5 яшендә, үзенең 5 яшендә, хәзер инде 6, шундый умный рисуноклар ясый ул. Әле матур гына килеп чыга ул. Сәнгать мәктәбенә йөримме? Вот, алай берсә, наверное, шунда бирербез художественная школага. Потому что шундый направление буенча талант бар аның. Аның слухта бар, җырлый ул, әйбәт кенә чиста җырлый. То есть, слухы бар, бөтенесен аңлый, но ләкин үзе генә утырганда, мультиклар караганда җырлый ул. Бөтен нәрсәне, бөтен мультикларны сүзләре белән от иде, но үзең сорасаң, кызым җырлап куй әле. Всё, не заставишь никак. Вот, һәм аның бик теләге бар инде фигурным катанием заниматься. Вот, алай булса, шунда, наверное, попробуем ничек килеп чыгар. Булсын, общее развитие буенча булса да әйбәт нәрсә ул. Хәзерге вакытта пока без танцага йөрибез.